Июнь айында бик күп театрлар шул исәптән 30 көнне Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында сезонын яба. Алар аны «Әллә язмыш, әллә ялгыш» дигән комедия белән тәмамлыйлар. Тамашаны безнең иҗат төркеме дә карап кайтты. Хатын-кызга 4 тапкыр бәхетне сынап карарга мөмкинме? Бәлки язмышың белән килешеп бер сайлаган парың белән гомер азагына кадәр бару кирәктер. Ник дигәндә безнең халыкның берничә тапкыр кияүгә чыккан хатын-кызга мөнәсәбәте үзгә бит. Хәер, бу тамашаны караган һәркем карарны үзе генә чыгара. Безнең кебек яшәп бара торган хатын-кыз тик менә ничектер менә шулай ниндидер маҗараларга юлыга ул. Һәм шул маҗаралары ахыры аның кияүгә чыгып бетә. Ул кияүгә чыга, берничә ел яши. Люция гадәти хатын-кыз. Ул ирдән иргә йөреп шымарган азгын да ирләр аулаучы да түгел. Тик нигәдер шулай килеп чыга. Ул сайлаган ярлар я эшкече, я аферист, я тагын кем. Әле киресенчә ирләр аның йомшак якларын тиз тыйымлап аны никах белән гаиләгә беркетеп куялар да бик рәхәтләнеп проблемаларын өяләр. Ул ярдәмчел, ул шәфкатьле, ул шундый. Ялгыш кына да менә шул беренче иренең бүреген урлап качса да, соң ул бит үзе үк белдерү бирәгә җиткән. Һәр ирендә дә шулай ук яхшы якларын гына күрергә тырыша инде. Менә шундый хатын-кыз. Васил, ВДВшник, армияда служитеп кайткан. Шундый кызык сәер очракларда алар очрашып танышып китәләр. Ул минем трамвайда барганда бүрекне урлый да, һәм мин шул бүрекне эзләп аның өенә киләм. Анда инде миннән башка бүтән бүрек хуҗалары да табыла. Алар белән бәхәсләшә, мин шунда Люциягә гашык булам. Минем персонаж, минем образ Васил. Мин инде ул күңелсезлектән кешелеккә сабыша, менә шундый яхшы егет. Ләкин Сюжет 70-нче еллар тирәсендә барган хәлләрне эченә алган. Геройларның сөйләшүләре тамашада ишетелеп киткән җырлар, мәзәкләр аша шул елларның рухы да тиз тоемлана. Режиссер комедия рус әсәренә нигезләнсә дә, анда барган вакыйгалар теләсә кайсы илдә, шәһәрдә, һәр милләт халкында да булырга мөмкин дип саный. Нестерова әсәрендә анда теге типик булган рус геройлар юк анда. Ул ниндидер бер сборный образлар. Шуңа күрә ул татар теленә бик теге уңайлы булып ятты. Исемнәрне генә үзгәрттек тә, кайбер шәһәрләрне генә үзгәрттек тә, менә шулай итеп килеп чыкты. Шуңа күрә менә шул менә образларны кешегә күрсәтергә, ничек итеп алданмаска, ничек итеп һәрберсенә дә ышанмаска һәм ничек итеп могҗизага ышанырга. Теге хатын-кыз турында булганда инде әлбәттә һәр хатын-кыз үзенә принцны табарга хыяллана бит инде. Яздың һәр карашым миңа сөйли, спорт белән шөгыльләнергә. Әсәрдә образлар саны байтак, күбесе хәтта баш героиня белән бәйләнештә дә түгел, чөнки уен берничә өзектән тора. Хатын-кыз бәхетле булырга гына тиеш, тагын ул беркемгә берни дә тиеш түгел. Бу әсәрнең төп фикере буларак кабул ителә шикелле. Ни дисәң дә, хатын-кыз бәхетле булса, аның янындагылар да бәхетле булыр.